Акбарс-домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Мәктәп яны яшел ширәм тирә-юньгә төрле милләт көйләре яңгырый. 600 укучы әти-әниләре белән линейкага тезелгән. Бу мәктәптән беренче тәэсирләре белән адымнар проектын башлап җибәрүче Минтимер Шәймиев уртаклашты. Мин гаҗәпләнеп калдым мондай урында. Мәктәп башы турында уйлаганым, мин бу чаклы матурлык күрермен дип уйламаган идем. Буның өчен яшәргә дә кирәк, буның өчен шатланырга да кирәк. Шул ук вакытта чын күңелемнән уңышлыклар телим сезгә. Балалар, бу гади генә мәктәп түгел. Анда бит кимендә 3 телдә, анда берсен әйткәндә 3 телдә балалар укырга тиеш. Для торжественного вручения ключа от школьного дома. Ачкыч директор кулына күчә беренче кыңгырау чыңлый. Әлегә монда 2-дән алып 7-нче сыйныфка кадәр укучыларны кабул итәләр. Балаларның нинди шартларда укыячагын Минтимер Шәймиев шәхсән карап чыкты. Укучылар дәүләт киңәшчесеннән интервьюда алды. Нәрсәсе сөйләрсез безнең укучыларга бу яңа зур гимназиядә? Тырышып укырга. Минтимер Шәймиев балалар белән озаклап аралашты. Камил исемен ничек языла? Камил исемен язып сәтәсеңме? Әйдә язалы Камил дип. Исемен. Камил дип матур итеп язып куя. Минтимер Шәймиев идеясе һәм Татарстан президенты теләктәшлеге белән әлеге гимназияны узган көздә төзи башлаганнар иде. Ул 3 катлы 1224 балага исәпләнгән. Проект 1 миллиард 681 миллион сумга төшә. Әлеге китапта язылган кебек үзеңне монда әкиятләр илендә сыман хис итәсең. Заманча җиһазлар, якты бүлмәләр, барысы да иң заманча төзелеш технологияләре буенча чыдам һәм экологик чиста материаллардан төзелгән. Мәктәптең эчке бизәлешенә һәм аны җиһазлар белән тәэмин итүгә генә 300 миллион сумга якын акча китә. Biz bugün 4-нче класска барабыз. Bu мәктәп безгә бик ошый, bu мәктәп бигрәк матур. Монда укытучылар матур. Әйбәт, әйбәт. Укытучылар әйбәт. Ачылу турында мәгълүмат булгачтан без шундый сөендек. Иң беренче чиратта барып гариза бирдек. Biz бик бәхетле. Эштән дә күрдек, тыштан да күрдек. Мәктәп шушы кадәр матур. Білім дә тәрбие дә монда 3 телдә русча, татарча, инглизчә биреләчәк. Укытучылар полилингваль белем бирү өчен Россиянең лингвистик үзәкләрендә өстәмә укыган. Гимназия директоры Азат Галиев 5 тел белә. Укытучыларыбызны эзләгәндә, әлбәттә, төп шартларның берсе татар телен белү, рус телен белү әлбәттә, һәм аның янында инглиз телен белгән укытучыларны эзләп тапкач, без нык шатланып кабул иттек аларны. Туган телебезне үстерү һәм ярату өстендә эшләү безгә бик кирәк. Чөнки без татарлар үзебезнең тамырыбызны, үзебезнең киләчәгебезне уйларга тиешбез һәм белергә тиешбез дип уйлыйм. Монда мәдәни чаралар үткәрү өчен актлар залы, бассейн, спорт мәйданчыгы һәм велосипед кую урыннары бар. Мәктәп койма белән урап алынган, монда магнит белән җиһазландырылган карта белән генә кертәчәкләр. Ата-аналар Минтимер Шәймиевкә шундый заманча шартлар өчен рәхмәтен җиткерде. 2024 елга Яршалыда якынча 77 мең мәктәп яшендәге бала булачак. Туучылар саны күп диләр автокалада. Шуңа 1224 балага исәпләнгән мондый зур мәктәпләр бик кирәк. Гимназиядә төрле микрорайоннарда яшәүче балалар укыячак. Шулай ук мәктәп 3 балалар бакчасы белән тыгыз элемтәдә торыр дип көтелә. Беренче сыйныфка сабыйларны әзерләү өчен. Для нас сегодняшний день, для города Набережные Челны, по-особенному знаменательный. Әлеге көн тарихка кереп калачак. Күп милләтле шәһәребез өчен мондый белем бирү комплексы барлыкка килү бик әһәмиятле. Безнең шәһәрдә 80-нән артык милләт вәкиле яши. Алар арасындагы дуслыкны тагын да ныгыту өчен балаларыбызга монда сыйфатлы милли белем бирәчәкбез. 2022 елга кадәр Татарстанда адымнар программасы буенча 6 шундый мәктәп барлыкка киләчәк. Казан, Чаллы, Алабуга, Актанышта мәктәпләр ачылды инде. Әлмәт белән Түбән Камада да төзеләчәк. Әлмәттә һәм Химия каласында 4 сентябрьдә аларга да нигез ташларын салырга тиешләр. Яршалыдан Айгөл Бәдретдинова, Ленар Хаҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.